Исәнмесез укучылар. Бүгенге дәрестә трапеция, тигез янлы трапеция, туры почмаклы трапеция һәм аларның үзлекләре белән танышырбыз. Билгеләмә. Ике ягы параллель һәм калган ике ягы параллель булмаган дүрт почмак трапеция дип атала. Ягъни ABCD дүрт почмагында BC һәм AD яклары параллель, AB һәм CD яклары параллель түгел. Демәк, ABCD трапеция. Параллель яклар аның нигезләре дип атала. Ягъни BC һәм AD трапецияның нигезләре. AB һәм CD ян яклар дип атала. Трапецияның ян яклары тигез булса, андый трапеция тигез янлы трапеция дип атала. Ягъни, шулай ук ABCD трапециясын карыйк. Бу трапецияның AB ягы CD ягына тигез булсын. Демәк, ABCD тигез янлы трапеция була. Бер почмагы туры булган трапеция туры почмаклы трапеция дип атала. Ягъни, ABCD трапециясында А почмагы туры булсын, ул вакытта ABCD туры почмаклы трапеция була. Шулай ук трапецияның орта сызыгы төшенчәсе белән дә танышыйк. Ягъни, ян якларның урталарын тоташтыручы кисемдә, мәсәлән, AM һәм MB яклары тигез, ягъни AB ягының уртасы M ноктасы булсын, CD ягының уртасы N ноктасы булсын. Шушы ян якларның урталарын тоташтыручы кисемдә трапецияның урта сызыгы дип атала. Ягъни бу очракта AM MB-га тигез, CN N-га тигез. Моннан MN трапецияның урта сызыгы. Тигез янлы трапецияның үзлекләре белән танышыйк. Тигез янлы трапецияның һәр нигез янындагы почмаклары тигез була. Ягъни ABCD тигез янлы трапециясын карыйк. Һәм бу трапецияда ABC почмагының BCD почмагына тигезлеген исбатларга кирәк, һәм шулай ук BAD почмагының CDA почмагына тигезлеген исбатларга кирәк. Исбатлау өчен AB ягына параллель CE турысы үткәрик. AB-га параллель CE турысы үткәргәннән соң килеп чыккан ABCE дүрт почмагы параллелограмм. Параллелограмның капма каршы ятучы яклары тигез дидек. Демәк, AB һәм CE тигез була. Шулай ук үзлекнең шарты буенча ABCD тигез янлы трапеция. Ягъни AB һәм CD тигез. Бу ике тигезлектән чыгып, CE һәм CD-ның тигезлеген әйтә алабыз. Бу тигезлектән CE'да өч почмагының тигез янлы икәнлеге күренә. Тигез янлы үч почмакның нигез янындагы почмаклары үзлеге буенча алар тигез. Ягъни бер почмагы ике почмагына тигез. Икенче яктан AB һәм CE параллель турлар. Бу ике параллель турны AE кисүчесе белән кистергәндә барлыкка килгән тиңдәшле почмаклар тигез була. Ягъни, бу тигезлектән почмак 1 белән почмак 3-нең тигезлеге килеп чыга. Бу ике тигезлектән чыгып,
1, 2, 3 почмакларының тигезлеген әйтергә мөмкин. 2 һәм 3 почмаклары испатларга кирәк булган BAD һәм CDA почмаклары. Демәк, BAD һәм CDA почмаклары тигез. Шулай ук ABC һәм BCD почмакларының тигезлеген дә испатлыйк. Трапециянең нигезләре буларак AD һәм BC нигезләре параллель. Демәк, бу ике параллель турыны AB кесүчесе белән кистергәндә барлыкка килгән якташ почмак B, аны 4 дип тамгалыйк. Ул 180 алам почмак 3-кә тигез. Ягъни якташ почмакларның суммасы 180 градуска тигез. Шулай ук AD һәм BC якларының параллельлегеннән чыгып, CD-ны кесүче буларак карасак, почмак C-ны яза алабыз. Ул 180 градус алам почмак 2-гә тигез. Ягъни шулай ук C һәм почмак 2 алар якташ почмаклар. Аларның суммасы 180 градуска тигез булды. Үз чиратында 2 һәм 3 почмаклары тигез. Демәк, бу тигезлектән чыгып 4 почмагы, ягъни ABC почмагы һәм C почмагы BCD почмагы үзара тигез дигән сүз. Әлеге үзлек испатланды. Икенче үзлек. Тигез янлы трапециянең диагоналләре тигез була. Ягъни шулай ук ABCD трапециясын карыйк. Тигез янлы трапеция. AC һәм BD диагоналләренең тигезлеген испатлыйк. BD һәм AC-ның тигезлеген испатларга кирәк. Испатлау өчен ABC һәм BCD тигез эш почмакларын карыйк. Бу эш почмаклар тигез. Беренчедән, BC ягы уртак. Икенчедән, ABCD тигез янлы трапеция, демәк AB белән CD яклары тигез. Шулай ук тигез янлы трапециянең нигез янда почмаклары тигез дидек. Демәк, почмак ABC һәм почмак DCB тигез булады. Бу эш почмаклар тигез, демәк аларның тиңдәшле элементлары да тигез дигән сүз. Ягъни AC һәм BD-ның тигезлеге килеп чыга. Бу үзлек испатланды. Бу ике үзлекнең киресе дә дөрес. Икенче төрле алар тигез янлы трапециянең билгеләре дип атала. Ягъни, әгәр трапециянең нигез янындагы почмаклары тигез булса, ул тигез янлы трапеция була. Һәм икенчесе, әгәр трапециянең диагоналләре тигез булса, ул тигез янлы трапеция була. Дәресебезнең трапеция темасы буенча теория өлеше тәмам. Практик өлештә очрашуга кадәр.